Eyde jırlıyga Яңасы каналында халкыбызның яраткан тапшыруы Җырлыйк әле. Әйдәгез дуслар бергәле Җырлыйк әле. Сауларыбыз мөхтәрәм тамашачылар, сезне күрүебезгә без шиксез шатбыз. Әлбәттә без бүген җырлыйбыз. Алаңда түгел рәхәтләнеп, күңел ачабыз, ял итәбез. Бүген бит бездә бәйрәм, бүген бездә җырлыйк әле. Әссәламу алейкум, җыр, моң сөюче татар халкы. Бездән сезгә ялкынлы кайнар сәлам. Хөрмәтле дуслар, бүген бездә кунакта Төзек, Матур авыллары, уңган тырыш халкы белән дан тоткан Балташ районының мәгариф хезмәткәрләре. Менә алар үзләре әйтегез әле, көчле алкышлар белән сәламлик аларны. Бу алкышлар сезгә, әйе. Беренче уенчыбыз Гыйбадуллина Айгөл Ринат кызы. Икенче уенчыбыз Мөхәммәд Галиев Рәнил Мөхәммәд Нақиев улы. Һәм өченче уенчыбыз районның мәгариф идарәсе җитәкчесе Шагаева Алия Юнус кызы. Менә алар дуслар. Уенны башлаганчы, Алия ханым, кыскача гына мәгариф өлкәсендәге уңышларыгыз турында сөйләп китмәссез микән? Менә Балташ районы безнең күп милләтле район. Һәм шуның 90 еллыгын инде бәйрәм итеп киләбез бит. Һәм шушы елга билгеле күпмедер нәтиҗәләр белән килдек. Аграр район буларак бездә иң зур байлык булып сөт тора, һәм ул көнгә 270 тоннадан артык булса, инде ашлыкка килгәндә 1 гектардан 40 центнердан артык алсак, калган өлкәләребез дә алардан калышмый. Мәгариф өлкәсендә 5000-нән артык бала тәрбияләнә һәм укытыла. Һәм инде 1500 тирәсе үзебездәге кадрлар эшләп килә. Шуларның 470-е укытучы. Билгеле төрле уңышларыбыз бар. Аграр юнәлештәге сыйныфлар, инженер сыйныфларыбыз, олимпиадалардан да башкалардан калышырга тырышмыйбыз. Ләкин әле үсәсе, эшлисе әйберләребез байтак дип саныйм. Шуңа күрә барыбызга да уңышлар, якты киләчәк үзебезнең мәгарифтә милләтебезгә, үзебезнең халкыбызга, районыбызга хезмәт итәсе балалар тәрбияләү безнең максат. Инде безнең уенчыларыбыз уйнарга ашкынып торалар. Музыкантларыбыз урында, әйдәгез әле, үзебезчә матур итеп, рәхәтләнеп, Җырлыйк әле. Җырлыйбыз, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 бирем. Биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл ала. Димәк инде уенның һәр өлешендә ничә балл? 30 балл уйнатыла. 30 нәкътә шулай. Шуңа күрә актив булырга тырышабыз. кирәк. Беренче өлеш безнең Тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый безгә татар халык көйләрен уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Җавапның әзер икәнлеген өстәлдәге музыка уен кораллары ярдәмендә белдерәбез. Әйдәгез әле кулга алыйк, уйнап карыйк, кичкенә генә репетиция ясап алыйк. Әйдәгез, кыюрак җегетләр. Музыка сәләтегезне тикшердек. Димәк, уеныбызның беренче өлешен башлыйбыз. Тыңла әле. Тыңла әле, бу дининди җыр була. Игътибар белән тыңлыйбыз. Нәҗип абый, сүз сиңа. Беренче көй. Алия ханым. Ай югары, Зөләйха. Зөләйха, афарин. Менә бит. 10 балл, тәбриклик әле җәмәгать. Аллаһа шөкер. Уеныбыз ачык дип белдерәбез, дуслар. Тәртип буенча без әлеге җырны җырлап алабыз.
Ну ничек жамағат, балташтылар мұңға сусағанлар ма? Сусаған ғынамысың? Бұл алқышлар сізге рахмет. Мұң дүниясында езелер. Шылай бет, достар. Аллаға шүкір, әбіз алға таба девам етәбіз. Икінші күй. Аха, біздің ойгел ақырын-ақырынғына ойлады да. Жиылып келді да, дүмбір Студия қонақларын уятты. Сибілешешім. Әлбәтті. Келішәсіз ме? Дұрыс бет. Алқышлайбыз алайса? Афарин. 10 бал сізнікі. Ойгел. Сағындырғанлар шул, балташлылар сағындырған. Әлі қарап тұрам, Мұхаммед Галиев Ранил Мұхаммед Нақипович. Бұл дикцияны өстіру үстіндершілерлік тез айтпеш сыман яңғырай. Сенің үшін бір шыла башладым мен. Әйді, Ранил, сен жауап бер. Сенің үшін жауын атам деп кәне айтасы келген еді. Үшінші сұрауыны таңлаймыз. Алия ханым бары бір ел бермей. Хаваларда шыққан қышлар. Бек. Ол сөздер барында. Можно. Тоқтар, әліге Алия ханымның дұрыс жауабын ишітәбіз. Ашқану? Дұрыс түгел. Ойын еріші екінші ойыншымызға көшейін де. Әйе. Құшлар кебек. Құшлар кебек, дұрыс тұслар. Міне бет. Ранил әфәндіге алқышлар. Міне шылай. Қазір енді біздің ойыншыларыбыз тегізләшті. Міне, 10 бал һәр бірсінде.
Бүгінгі нотада енді біздің бірінші өлішіміздің азағы да келіп жетті, һәм? Яңа ғасыр каналы һәр уеншыға үзенең җырлау осталыгы аша бөтен татар дөньясына күренү, танылу мөмкинлеге бирә. Без аны парлак мизгел, йолдызлы мизгел дип атадык. Димәк инде әлеге мөмкинлек безнең беренче уенчыбызга Айгөлгә килеп җитте. Ләкин әлеге мизгелгә күчкәнче без сезнең белән якыннанрак танышып китәрбез. Таныштырыр өчен сүзне без Алия Юнусовнага бирәбез. Безнең белән бүген Гибадуллина Айгөл Ринат кызы. Ул безнең Орча көллиятен тәмамлап, музыка факультетын, аннары укырга кирип, Казан дәүләт педагогика университетын тәмамлап, үзебезнең районга килен булып Орча районыннан төшеп, бүгенге көндә бик матур итеп хезмәт итә. Укучыларыбызның яраткан укытучылары, яраткан әни һәм билгеле булганча бик матур җырчы һәм бик күренекле шәхес безнең районыбызда. Бик зур рәхмәт, Алия ханым. Танышып киттек, дуслар, хәзер инде Айгөле безнең бәхетен сынайбыз. Игътибарыңны Айгөл экранга юнәлт. Күңелеңә хуш килгән музыка уен коралларын сыйлап, безгә әйт әле. Анда баллар яшеренгән. Ударныйлар булсын. Ударный бәрмә уен кораллары Николай абай. Ашыга каршы 10 балл. 10 балл. 20 балл нәтиҗәдә тәбриклибез Айгөлне. Parlak mizgel. Zengeri kulmegene kiyesinde zengeri Бик зур рәхмәт сезгә, Айгөл. Сез үзегезнең матур тавышыгыз белән, йомшак, ягымлы тавышыгыз белән барлык тамашачыларны сихерләдегез. Хәтта без дә менә
Гел сезгә генә карап торасы килде. Сезне тыңлыйсы гына килеп тора. Җибәрмәсәйек тә сәхнәдән, билләхи. Болташтылар киленнән уңган. Дип әйтте Сарман кияүгә. Рәхмәт сезгә. Сезнең каршыда студиябызның моңлы сандугашы Гыйбадуллина Айгөл Ринатовна. Бу алкышлар сезгә. Һәм инде шушы алкышларыбыз белән без икенче өлешкә күчәбез. Бу өлештә безнең төп уенчылар уйларга тиеш булалар, яхшылап уйларга, аның исеме дә шуңа күрә уйла әле дип атала. Чөнки экранга аерым бер җырдан сүз тезмә чыга. Сез әлеге сүз тезмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Бу өлкәдә кайсыгыз өстенрәк икән, кайсыгыз җырның сүзләрен яхшы белә икән. Хәзер инде тикшереп карыйбыз. Иман белән атлап, гырыф-гадәт саклап, җырлап яшәүләргә ни җитә? Җырлап яшәсәң дә, елап яшәсәң дә, гомеркәйләр барыбер үтә. Әйдәгез дуслар, җырлап яшик дигән ниятдә икенче өлешне башлыйбыз. Уйла әле, бу сүзләр кайсы җырда? Карыйбыз. Сулар ага дигән сүз тезмә. Җавап юк, тынлык бездә белсәгез. Бармыни? Уен коралы белән алайсак? Ох! Ранил әфәнде. Ранил Мөхәммәд Лакыпович. Оларға құшлар сай жидеген шешмә. Жидеген шишмә. Афәрин җәмәгать. Афәрин. Ой, егетләрдән дөрес җавап ишетү тагын да рәхәтрәк инде, дуслар. 10 балл сезнеке. Язга иртәрәк әле җаным, язга иртәрәк. 20 балл сезнеке. Аллага шөкер. Тәбриклибез, котлыйбыз. Шундый рәхәтләнеп җырладык. Рәхмәт. Без алга таба барабыз. Хисләнә икенче өлеш, икенче сорау. Игътибар. Üzülüp сөйгән. Üzülüp сөйгән дигән сүз тезмә чыкты. Юк, әлегә җавап. Üzülüp сөйгән ярны. Һәм сорау. Әлегә җавап юк. Бары тик аптырау гына. Сагынырга üzülüp сөйгән ярны. Шундук белеп торгач кызык түгел инде ул. Иштән генә җырлыйбыз да, матур иттереп, уен коралы белән шалтыратабыз. Авырмыни? Таллары качсан да, мин аны эзлим.
Ауыр мәне сағынғанда үзіліп сүйген ярны. Дürüz. Әмма да ләкин сүзләре минем Сандуғаш кердек көңілге. Аны башларынан сыйпысы килә. Алкышлыйсы килә чөнки анда 10 бал җәмәгать. 10 бал, нәтиҗәдә 30 бал. 30 бал. Менә бит. Үзенең балы өчен үзе сөйгән кешегә карап тору тагында рәхәтрәк инде. Уенның дәрте артып китә бит. Кая? 30 бал нәтиҗәдә, дуслар. Балташлылар булганда ничек җырламыйча түзеп булсын инде. Җырлыйсы гына килеп тора, дуслар. Икенче өлешебезнең соңгы сорауы шулай бит. Шулай. Düşәрсез. Эчмәдем дию белән. Салкын чәй. Бек дөрес, дуслар. Җырлык әлдә Салават абыйның репертуары. Әйе. Рәхәтләнеп җырлыйбыз. Һәм инде Айгөл үзенең лаеклы 10 балын ала да 30 бал була, дуслар. Җәмәгать, инде Ранилнең ничек шатланып җырлаган күрсәгез сез. Ой, үзе бер картинка. Инде хөрмәтле дуслар, шушы урында үзебезнең тапшыруыбызның музыкаль-инструменталь ансамбленә алкышларыбызны, рәхмәтләребезне җиткереп китеп кирәктер. Кириллов Николай, Марсель Шамсутдинов, Дина Закирова, Насип абый, Алексинов.
Күшәбез, хөрмәтле дуслар, инде икенче өлешебез тәмамлану хөрмәтенә. Барлак мизгелгә күшәбез. Барлак мизгел безнең Ранил әфәндегә килеп җитте. Ранил әфәндегә килеп җитте һәм инде аның турында сөйләр өчен янәдән сезне Алия ханыма бирәбез. Мөхәммәд Галиев Ранил Мөхәммәд Нақип улы. Безнең Мәгариф идарәсе каршында эшләп килгән, мәктәптән тыш эшләр үзәгендә физик культура һәм тормыш иминиятлеге укытучыларының методисты булып эшли. Бүгенге көндә ул районыбызда юнармия хәрәкәтен җитәкли һәм шулай ук менә уеннан да күренгәнчә ул спортсмен һәм бер кайчанда үзенең максатына куйганын үтәмичә калмый. Аның укучыларның яраткан укытучысы, физик тәрбия укытучысы ул безнең, укытучыларның яраткан методисты. Шулай ук безнең ГТОның алтын билгесе алган укытучыбыз һәм бик яхшы хезмәткәр дип әйтергә мин. Шулай ук бик матур җырчы. Рәхмәт. Үзе дә шаккатып тыңлап тора. Тирелеп чыктым менә, тирелеп. Кызарттылар дисезме? Субханалла. Сезнең белән танышуыбызга бик шатбыз. Бер-берегезне мактап яшәргә насыйп булсын, уңышларыгыз белән сөенеп яшәргә насыйп. Бер-беребезнең хезмәтне күреп яшәргә насыйп булсын. Булган эшләгән кешене күрү һәм мактау әлбәттә рәхәт. Дөрес әйтәсез. Инде игътибарыгызны экранга юнәлтегез. Анда төрле уен кораллары күрәсез. Күңелегезгә, җаныгызга хуш килгәнен сайлап әйтегез. Баллар алмашынды. Так. Тальянны алсаң буламы? Тальян гармон, әлбәттә. Күңелеңә. Бүген дә миндә гармон. Миндә гармон. Ранил әфәнде. Менә бит. Мактаулар юкка булмады. 30 балл сезнеке һәм 60 балл. Тәбриклик әле дуслар, тәбриклик. Менә хәзер инде кызлар эшкә керешәчәк. Барлык мизгел. Казылар ките жылы якка, Төркү менәре белән гел бергә. Казылар ките без якын дуслар, Сагынышып килдек күрешергә. Казлар уча һаваларда, Сызылып кала зәңгәр юллары, Казлар кебек үтә, тезелеп үтә. Онтылмаслык яшьлек еллары. Язгы күкрәү, тәүге шашкын хисләр, Шат кичләрне искә кем алмас. Саф хыяллар белән бер көтелгән, Яшьлек дусларыбыз югалмас. Казлар уча һаваларда, Сызылып кала зәңгәр юллары, Казлар кебек үтә, тезелеп үтә. Онтылмаслык яшьлек еллары. Казлар китә таңгылдашып, Яман сулап кала күңелләр.
Кызлар кайтыр, ләкин кире кайтмас. Без кичергән матур бу көннәр. Кызлар оча һаваларда, сызылып кала зәңгәр юллары. Кызлар кебек үтәр, тезелеп үтәр, онтылмаслык яшьлек еллары. Кызлар оча һавалардан, сызылып кала зәңгәр юллары. Кызлар кебек үтәр, тезелеп үтәр, онтылмаслык яшьлек еллары. Кызлар кебек үтәр, тезелеп үтәр, онтылмаслык яшьлек еллары. Бик зур рәхмәт сезгә. Ранил әфәнде күбрәк моңлы җырларга өстенлек бирәдер дип уйлыйм мин, һәм ул аның искиткеч матур килеп чыга. Шулай дуслар, әйбәт, яхшы, менә уйланырга мәҗбүр итә ул. Барлык күңеле белән яшәп җырлады. Сезнең каршыда Мөхәммәд Галиев, Ранил Мөхәммәд Нәкыйп улы чыгыш ясады дип әйтәсе килә. Инде түшегездәге значокларыгыз елдан-ел күбәйсен дигән теләктә. Иң изге теләкләребез белән сезгә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Алкышлар кирәк, җәмәгать, алкышлар. Әлеге алкышларга лаеклы безнең уенчыбыз. Һәм алкышлар белән без инде 3нче өлешкә дә күчәбез. Әлеге өлештә безнең төп уенчылар видео сорауга җавап эзлиләр. Әлеге видео язмаларны әзерләргә ярдәм иткән һәр кешегә без үзебезнең шиксез зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Рәхмәт. Чөнки бу язмаларда алар бернинди әзерлексез, таныш булмаган җырны җырларга тырышачаклар. Ә сез инде аны аңлап алып төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Уен дәртен югалтмыйча, зиһеннәрне чуалтмыйча, 3нче өлешне башлыйбыз. Карыйбыз һәм отабыз. Алия ханым тыңлый. Алия ханым шунда борчыла башлаган идем. Әйткән идең. Әйткән идең. Төгәл җавап. Дөрес әлбәттә әйткән идең. Алкышлыйбыз, алкышлыйбыз. 10 балл сезнеке һәм нәтиҗәдә 20 балл.
Başka jırlarda her oyuncu bir-birsine qaransa, bizning bilan birga nindidir ko'z qarashlarimiz kesishsa, bu jırda bütünübüzde faqat o'zimiz uchungina o'z dunyomizga olib kirib ketib, shulay ko'ngillarni yo'qadaligi jir. Shulay hurmatli do'stlar, ni dematur mo'ngli jir. Yiroqqa olib ketdi, shulay bit. Olda nindi jir ekan. Yiroqlardan qo'ydik-da hozir oldagi so'rovga javob berek aytamiz. Nindi jir ekan? Üçüncü ulush, ikkinchi so'rov. Bırgın bırgın yüreğim, pişiranır yüreğim. Aha. Aygül. Eniyime. Dırrız. Dırrız cevap bergeç, alkışlar böyle yetemiz sözüne Aygül'ge. Hem 10 balını matur etip güne üstep koyabız da 40 balga aylandirabız. Tebrikleyimiz. Biz enilerimiz karşında menge buruşlu deganni anglata. Şuna göre enilerimizin hallerini bilik. Selamlarimizni jetkirik, dualarimizni qilik. Rahmat. Alga taba devam etamiz. Muhterem dostlar, eligi so'rov bizning o'yinning tüp natijalarına yog'inti yasarga mumkin, chunki yol topshiruvimizning so'nggi so'rovi. Ali baxit ilishi da bor. Aliya xonimning shuna ko'ra oshiq malisin. Qaraymiz. Her düzlensin, perler dönken, tebet ke bar mıyken, dillav, ay dillav, ay dillav, ay dillav. Ayye Aliya xanım. İlşi bağa. İlşi bağa, ne yaptı şulay muhterem dostlar? Ay, bunu ko'pgina boshqa turli tug'al javoblarni beradilar. Siz buni tajribangiz allaqanday ko'rinib turaydi. Tug'al ismin shartlatib aytdi-da qo'ydi. Kimlar bunlar? Bular bit baltaşlılar, dostlar. 10 bal albatta. Tebriklaymiz, qutlaymiz. Natijada 30 bal. Oh. Mana shulay. Olmazsa kuşlar bilgen, kuşları var migen, eceliye darullar bilir, mehabetle var migen. Ay dillav, ay dillav, ay dillav, ay dillav. Atlar gittim bin şanasız, çıkıp gittim şarasız,
қойдық. Шулай айтып, muhterem dostlar, bizning endi 3-chi ülüşübizde azagına yakınlaştı. Demek endi parlaq, mezgil vaqti bizning Aliya hanıma kelib jetdi. Aliya Yunusovna турында қойсығыз сөйлер екен. Ол сізні шундайнақ мақтады, тыңлайық әлі кім сөйлей. Инде безнең хөрмәткә лаеклы җитәкчебез, Балтач районы башкарма комитетының мәгариф идарәсе җитәкчесе, рус теле укытучысы, 3 бала анасы Шагаева Алия Юнус кызы. Алкышлар кирәк. Ул безнең тумышы белән Балтач районы Пыжмар авылыннан хезмәт юлын безнең сымак укытучы хезмәте белән башлаган. Улы хөрмәткә лаеклы җитәкчебез. Инде біз аның белән бик горурланабыз. Инде алга таба да матур гына бергә эшләрбез дип ышанып калам инде мин. Булай сорагыч, булай инде Алла бирсә. Алия ханым кабул ителдеме? Тәртибегез ничек була? Район мөхәммәтне Менә китмәйш. шун җитәкченең җавабы шундый булырга тиеш. Укытучының да дигән шулай бит. Инде сезнең бәхетегезне сынап карыйбыз. Игътибарыгызны экранга юнәлтегез әле. Кайсы уен коралы күңелегезгә хуш килер икән, сайлап алып безгә әйтегезче. Балалар алмашынып тора. Иң яраткан инструментым скрипка. Менә бит. Динә, кайсы бал, ничә балны җибәрер икән? Muhterem dostlar, иң күп булган 30 балл ләтте безнең Алия ханыбызга. Димәк, безнең әле уеныбыз алга таба дәвам итәчәк. Хәзергә әлбәттә музыкаль күчтәнәчегез белән сезне көтәбез. Parlaq mizgil Мин сине шундай сагындым, сизәсең микән шуны? Ак бураннар урамаса, танырсың микән юлны? Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләреңә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләреңә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Мин сине шундай сагындым, күзләрем шуңа моңлы. Айны болытлар капласа, табарсың микән юлны? Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләреңә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә.
Безнең татар халкына хас булган итәгатьлелек, тәрбия белән шилтерә баккан җишмәдәй моңлы тавышы белән Шагаева Алия Юнусовна чыгыш ясады. Рәхмәт сезгә. Балташ районының мәгариф идарәсе җитәкчесе. Ох, Җитәкчеләр шундый. шундый булырга тиеш бит. Моңлы сәнгать яратышан җитәкчеләр. Рәхмәт сезгә. Мен сезгә өстәп, шуны әйтәсе килә, районыбызның җитәкчеләре арасында бик күп матур җырчылар бар. Шуңа да күңелләре бай, илһамнары киң булып, районыбызны матурлау өстендә күп кенә хезмәт куялар. Аларга бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Беләбез, сокланабыз. Һәм инде тагын да талантларны үзебезнең җырлык әле тапшыруында көтеп калачакбыз. Инде дуслар, күрүебезчә, 2 уенчының безнең 60-ар балл, димәк безнең уеныбыз дәвам итә. Сүз Нәҗип абыйга. Хөрмәтле дуслар, хәзер без сезгә бер борынгы татар халык кием башкарып үтербез. Бу ки Балташ районы белән дә бәйле. Кем беренче итеп дөрес җавап бирә, шуңа 10 балл бирәбез һәм шул безнең тапшыруның җиңүчесе була. Менә шулай. Хәзер инде баш мие катырак уйларга кереште шулай бит. Балташ белән нинди көй бәйле икән дип уйлап утырасыздыр инде. Ихтибар, тыңлыйбыз. Кем белә? Алия ханым. Галия Бану, Дөрес, әлбәттә, дуслар, дөрес. Мирхәйдәр Фәйзи безнең Галия Бану әсәрен үзебезнең районыбызда язган һәм аның Шудай авылында бүгенге көндә бик матур музей эшләп килә. Һәм ул бик истәлекле. Без бик горурланабыз. Беренче музыкаль драма үзебезнең районда язылганы белән. Muhterem dostlar, şulay etib indi bizning nəticədə Aliya xanımның 70 bal һәм ул bizning тапшыруыбызның җиңүчесе. Һәм инде җиңүчебез безнең татар җырын югары зәвык белән башкарып милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән мактау дипломы белән бүләкләнә. Рәхмәт сезгә. Тәбриклибез сезне Алия ханым. Бик зур. Һәм безнең бүләкләребез моның белән генә шикләнми әле. Филология фәннәре докторы, Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе, профессор, төрки телләрне өйрәнү академиясының мөхбир әгъзасы Фәрит ага Юсуповның бүләкләрен тапшырабыз. Бу китапта Себер татарларының 370 музыкаль әсәре тупланган. Фәрит әфәнде, әлеге матур мирас өйрәнелер, татар сәхнәләренә чыгар, Себер татарларының җырлары дөнья күрер дигән өметтә бирә әлеге бүләкне һәммәгезгә дә. Һәм әлеге җырлар җырлык әле тапшыруында да яңгырар дигән өметтә кала. Фәрит әфәндегә тагын бер кат үзебезнең шиксез зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шулай итеп, безнең бүгенге тапшыруыбыз азагына да якынлашты. Бүген бездә Балташ районының мәгариф хезмәткәрләре булдылар. Вакыт табып килгәннәре өчен барлык җыр сөюче тамашачылар исеменнән аларга зур рәхмәтләребезне, иҗади уңышлар телибез. Ә сезгә, хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең иҗат төркеме Алина һәм Азат Кәримовлар исеменнән исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы теләп, сау булашабыз. Җырлап яши, киләсе җырашларга кадәр сау булыгыз.